3, 2, 1, пуск! Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының икенче өлешендә урнашкан фонтан 30 апрельдән янәдән эшли башлады. Төрле төстәге утлар һәм талгын музыка астында чыгып утыручы фонтанны шәһәр халкы үз итеп өлгергән иде инде. Фонтаны будут включены с 10 дня до 22 вечера. Фонтаны функционируют здесь, в парке Фардеева, и также на площади ДК «Энергетик». Ачылыш чарасына шактый зәйлеләр һәм шәһәребез кунаклары җыелган. Каприз хореография коллективы бәйрәм кәефе бүләк итте. Энергетик мәдәният йорты каршындагы фонтаннар да үз эшен башлады. Ел сайын фонтаннар сезоны ачылу чарасы йөзләгән зәйлеләрне үзенә җыя. Абием проект вокаль төркеме халыкка үзләренең матур җырларын бүләк итте. Яз һәм хезмәт бәйрәмендә халык рәхәтләнеп ял итте. Һәр фонтанның көйләр тезмәсендә 20 музыкаль композиция татарча җырлар белән рус телендәгеләре чиратлаша. Җырлаучы фонтаннар 31 августка кадәр шәһәребезгә ямь биреп торачак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.